международного фестиваля искусства «Кызгы Иртышманары» на сцену приглашается член жюри Низамиева Нигина Абдрашидовна. Үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә Алина Бухарова, җитәкчесе Нурия Сайфулмулюкова, вокал жанры. Үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә вокаль хореограф коллектив Чулпан, җитәкчесе Нурия Сайфулмулюкова, хореограф Татьяна Семенова. Новосибирск шәһәре. Гафуйтыгыз, Томск шәһәре. Үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә Дениза Рамазанова, җитәкчесе Динара Искакова, вокал жанры. Дипломом третьей степени награждается ансамбль «Инжу». Мы также благодарим руководителя Искакову Динару Иргалиевну за педагогическое мастерство и преданность своему делу. Үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә Ручеек ансамбле Татар сәнгать мәктәбе, җитәкчесе Имасту игровая концертмейстер Дарья Бажина, вокал жанры. Хөрмәтле үшінші диплом лауреатлары сәхнәдә торугыз сорала. Шундый ук диплом белән Дарина Турбаева бүләкләнә, җитәкчесе Имасту игровая. Аның әнисе, шушы бүләкләрен кабул итеп алыгыз. Шундый ук диплом белән бүләкләнә Анель Айтаргалиева, җитәкчесе Имасту игровая, вокал жанры. Таир Бикбаев, җитәкчесе Габделхак Ахунжанов, вокал жанры. Семей шәһәре Татар сәнгать мәктәбе. Таир Бикбаев. Шундый ук үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә Дуслар дуэты, җитәкчесе Динара Сабирова, вокал жанры. Һәм без шулай ук аларның җитәкчесе Сабирова Динара Шамилинаны да рәхмәт хаты белән бүләклибез. Шундый ук диплом белән бүләкләнә Дилназ Самангалиева, җитәкчесе Габделхак Ахунжанов, вокал жанры. Марат Сиражетдинов, вокал жанры. Үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә. Хөрмәтле дуслар, көчле алкышлар. Уважаемые друзья, поддержите всех наших участников, лауреатов третьей степени 25-го международного фестиваля татарского искусства «Кызгы Иртышманары». Таким же дипломом награждается Светлана Хмельницкая, руководитель Мансур Саттаров, вокальный жанр город Кемерово. Шундый ук үшінші дәрежелі диплом белән бүләкләнә Ләйсән Хайретдинова, җитәкчесе Габделхак Ахунжанов, вокал жанры. Рәхим итегез, кечкенә генә йолдыз. Полагаю,
исполняет дуэт «Дуслар», город Новосибирск, руководитель Сабирова Динара. Ну а сейчас в исполнении Данила Моисеева прозвучит произведение Рамиля Курамшина «Шаяру». Класс преподавателя профессора Дамира Султанова. Казнуи Шабат.
Беренче мәхәббәт Сара Садыкова көе, Әмәт Рашитов сүзләре. Башкара Белякова Альмира, Новосибирск шәһәре. Җитәкчесе Динара Сабирова. Каршы алыгыз. Ибадлаев Эмир Джиляль. Крымско-татарский танец. Исполняет Илья Садовский. Класс преподавателя профессора Дамира Султанова. Город Астана.
участники фестиваля, а также пришедшие гости, для награждения лауреата 25-го международного фестиваля конкурса татарского искусства «Кызгы Иртышмалнара» позвольте пригласить на эту сцену членов жюри, основателя и директора фестиваля, заслуженного деятеля искусств Республики Татарстан Габдулхака Габдуловича Ахунджанова, хореографа, преподавателя Казанской филармонии Низамиеву Нигину Абдрашидовну, певца, лауреата многочисленных республиканских и международных конкурсов Базарбая Муратовича, композитора, также мультиинструменталиста Фархулина Ильяса Сулаймановича. Bizde bir makal var Türkiye halkta. Toy ülkesiz bulmayı degen. Rusça tercüme edeyim mi? Киракия. Ну, любое мероприятие проводишь, обязательно бывают недостатки. Поэтому тағында бір макал бар. Келишмеген жерini келиштирирге керек дей отырған еді билер. То, что не совсем вроде как и ладно получается, ты должен сделать так, чтобы все в конце концов стало на свои места. Мы работали, вот наши члены жюри работали сегодня практически до без 26 вечера, а в 6 концерт. Поэтому мы могли упустить кого-то, у кого-то может быть вторые, третьи места, и поэтому не стесняйтесь. Не то, что скандал давайте устроим. Татарша драк, как-то было в какой-то юмореске. Сейчас мы устроим татарские дракты. Если какой-то коллектив не появился здесь, на сцене, упустили, значит, даже вот так, не очень одетые, выходим и поем, если третье место. Вы мои слова переводить не надо, а то я путано говорю так. Может быть, кто-то остался без внимания, не попал на этот концерт. У кого второе, третье место. Особенно приезжие. Наши, ладно. Значит, если вы здесь есть с этим коллективом, выходим и работаем. Теперь, я думаю, завтра будете говорить или сегодня? Ага. Иртага, білесің нәрсе? Это завтра, значит. Біз шулай бүгін бик зор шара өткердік музей Невзоровлар гаиләсе исемендәге музейда. Сынлы сәнгать һәм декоратив гамәли сәнгать буенча жюри әгъзалары бүгенге нәтиҗәләрне билгеләделәр. Һәм Невзоровлар музеенда біз аларны барысында котлап, бүләкләп чыктык. Шуңа күрә біз шушы номинациялардагы, шушы жанрдагы жюри әгъзасын Султанова Рауза Рифкат кызын биргә чакырабыз. Бір-ике сүз бүгінгі чаралар турында һәм катнашучылар турында әйтеп китсәгез иде. Мы приглашаем на сцену доктора искусствоведения Института языка и литературы имени Галимжана Ибрагимова Султанову Раузу Рифкатовну. Хәерле көн, дуслар. Безнең бүген менә икенче көн бик уңышлы гына эшләдек дип уйлыйм. Безнең инде бәхәсләр алай булмады. Жюри әгъзалары без дустана эшләдек һәм матур гына нәтиҗәләр булды. Бүген безнең шул сезнең данлыклы музеебызда бик матур залларда күргәзмәләр оештырылган иде. Төрле номинациялар буенча без шулай ук сезнең иҗат җимешләрен карадык. Tasviri һәм гамәли сәнгать, изобразительно-декоративно-прикладное искусство дип атала. Шушы сәнгать өлкәсендә безнең ике яшь, 7 яшьтән алып 18 яшькә кадәр һәм 18 яшьтән өлкәннәрнең шулай ук эшләрен карадык.
Бу өлкәдә безнең бик күп булмаса да җимешләребез, әмма алар бик матур иде. Бик матур нәтиҗәләр булды. Һәм инде миңа калса, һәрбер безнең килгән катнашкан конкурсантыбыз канәгать булды дип уйлыйм. Чөнки без бик субъектив булмадык. Безнең анда һәммәсе дә Ирван итте бүген беренче, икенче, өченче урыннарны һәм инде махсус безнең номинацияларда булды. Билгеле, без беренчедән мөстәкыйлькә игътибар бирдек. Икенчедән оригиналь булуларына игътибар иттек. Икенчедән темасын ачуны, композиция төгәллегенә дә игътибар бирдек. Билгеле, безнең инде 18 яшькә булып катнашкан балалар, алар педагоглар, укытучылар белән бергә эшләгән. Анда инде билгеле безнең төрле мәктәпләр турында, төрле өлкәләрдән килгәннәр иде. Сөендерә географияның киңлеге, шул вакытта безнең татар сәнгать мәктәбе булу үзе бер зур мәртәбә. Дип уйлыйм, шуңа күрә дә без татар традицияларын дәвам итүне игътибарга алдык. Һәм инде үзебезнең танылган сәнгать мәктәбе традициялары, ул безнең классик традициялар дип без инде танылган безнең академия, художество академия традицияларын дәвам итүчеләрбез, профессиональ дәрәҗәдә булуларына да игътибар иттек. Һәм инде безнең халык сәнгате традициялары, ул тукмау сәнгате, аның чигү сәнгате, шул вакытта безнең агач эшкәртү сәнгате булу. Һәм инде иң мөһиме безнең борынгы сәнгатебез булган киез ату дибез аны. Аның бүгенге төрләре бар, фельдзеванида. Һәм безне бик сөендерде. Бу өлкәдә эшләүчеләр әле бар икән. Һәм инде аларны дәвам итүчеләр безнең мәктәпләрдә бар. Һәм инде сезнең укытучыларыгыз үзләре дә катнашты. Бик матур эшләре белән безне куандырдылар. Костюм безгә игътибар итәбез, аңа һәр вакытта да костюм, шулай ук дизайнерлар безнең киләчәктә дизайнерлар булырлар, интерьерга матур-матур әйберләр шулай ясарлар дип өметләнәбез. Чөнки аның шаткылары бүгенге конкурста шулай ук күренде. Бүген инде без сезнең белән менә мин хозурланып тыңлыйм, карыйм, вокал өлкәсендә сезнең шуңа күрә дә игътибар итәм, костюмнарыгызга да игътибар итәм, сезнең үзегезнең тотышына да игътибар итәм. Чөнки ул шулай ук сәнгатьнең аерылгысыз бер өлешләре. Сезгә игътибарыгыз өчен рәхмәт, уңышлар телим. Һәм инде бүгенге җиңүчеләрне алдагы белән сез инде мөнәсәбәтләрсез алдан котлап куям. А теперь просьба, очень коротко скажите, о чем шел разговор. Так, ну, говорили о том, урышек с пожарна ровно в 10 раз сократить. Наверное, все поняли, что мы сегодня оценили произведение, я скажу, действительно произведение, художественное произведение из области музея Невзорова, знаменитого музея, оценили работы наших конкурсантов по изобразительному и декоративно-прикладному искусству. Вы знаете, это у нас область очень мощная, здесь много жанров, и здесь есть и пейзаж, и натюрморт, и, конечно, есть еще скульптура, здесь и декоративно-прикладное искусство, столько ответвлений, и очень обрадовало. На костюмы смотрите, те, которые здесь выходят, и те, которые сидят в зале. Я специально это оцениваю, поскольку в костюме отображается все. Здесь и наша вышивка, здесь и качество, здесь и разные технологии, вышивка и бисером, и колпаки, аппликации разнообразные. Вот это все, конечно, мы оценили, и у нас выставка называлась «Гармония», национальная гармония, и, конечно, и колористическая гармония, поскольку в цвете тоже отражается национальный характер. Мы поздравляем всех участников, радует, что и преподаватели сами участвовали, и дети разного возраста. Хотелось бы еще, чтобы дошколята тоже были. Дошколята у нас и были. А, у вас там, да? Да. Учтем, и дошколята будет. Так, мы еще с вами сегодня петь будем. Через часа 3-4. Так. Нигина турашында сездә бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде, бүгенге конкурс тыңлаулары буенча.
Я поздравляю вас с участием в этом конкурсе. Я поражена, удивлена и восхищена подготовкой участников. Сколько влюбленных татарское искусство мы сегодня увидели на этой сцене. Представители разных национальностей пели, танцевали, пели, причем без акцента на татарском языке. Вы заслуживаете большой похвалы, большое вам спасибо. А в дальнейшем очень бы хотелось, чтобы было больше танцевальных коллективов, поэтому приглашаю всех, кто хочет, завтра в 9 часов на свой мастер-класс. И очень надеюсь, что после него создадутся новые танцевальные коллективы. Он будет здесь, да? Он будет в городском дворце культуры на 2-м этаже, 306 кабинет, 9:00. Всех поздравляю. Большое спасибо. Итак, мы начинаем объявление и награждение лауреатов нашего фестиваля. Позвольте зачитать. Лауреат диплома белән бүләкләнә София Беляева, җитәкчесе Дилназ Амангалиева, инструменталь жанр. Шундый ук лауреат диплома белән бүләкләнә Таир Бикбаев, җитәкчесе Альбина Раишева, Семей шәһәре, инструменталь жанр. Шундый ук лауреат диплома белән Азат Байтуяков бүләкләнә, җитәкчесе Альбина Раишева, Семей шәһәре, инструменталь жанр. Позвольте всех участников, всех лауреатов оставаться на сцене для общего фото. Азат, Таир, пойдемте сюда. Все, Дильназ Амангалиева. Лауреат диплом белән бүләкләнә Айзере Аскарова, җитәкчесе Айнура Шапатова, концертмейстер Дарья Бажина, инструменталь жанр. Шундый ук лауреат диплома белән бүләкләнә Ольга Качура, җитәкчесе Анель Шевчук, Павлодар шәһәре, инструменталь жанр. Шундый ук лауреат диплома белән бүләкләнә Рауан Канат, җитәкчесе Анель Шевчук, Павлодар шәһәре, инструменталь жанр. Һәм без рөхсәт итегез, аларның җитәкчесен дә рәхмәт хаты белән бүләкләп итәргә. Благодарственное письмо Оргкомитет 25-го международного фестиваля татарского искусства Кыргызской Тушманары выражает благодарность Шевчук Анель Андреевне за высокое педагогическое мастерство и преданность своему делу. Мы глубоко ценим ваш вклад в сохранение и развитие татарского искусства. Благодаря таким руководителям, как вы, фестиваль продолжает быть площадкой для раскрытия новых талантов и культурного обмена. Желаем вам дальнейших успехов в творческой деятельности, крепкого здоровья и вдохновения для новых достижений. Лауреат диплома белән бүләкләнә Әшербек Касият, җитәкчесе Мади Ботагузов, Павлодар шәһәре, инструменталь жанр. Һәм шулай ук аның җитәкчесе Ботагузов Мади Сагадовичка да рәхмәт хаты тапшырыла. Шундый ук лауреат диплома белән Фарида Амарова бүләкләнә, җитәкчесе Альбина Раишева, инструменталь жанр, Семей шәһәре. Лауреат диплома награждается Али Бауржанула, руководитель Валерия Сайфудинова, инструментальный жанр. Лауреат диплома белән бүләкләнә Шамиль Галиев, җитәкчесе Альбина Раишева, инструменталь жанр. Таким же дипломом награждается
Нурмуразы Исмайлов, инструментальный жанр, город Семей. Анна Жирношенко, руководитель Айнура Шапатова, концертмейстер Дарья Башина, инструментальный жанр, город Семей, Татарская школа искусств. Таким же дипломом лауреата награждается Дамир Мифтахудинов, руководитель Гузаль Тавтиева, вокальный жанр. Мы также благодарим руководителя Дамира Тавтиеву Гузаль Камильевну. Дипломом лауреата награждается Зирина Снедова, руководитель Габдельхан Ахунжанов, вокальный жанр. Таким же дипломом награждается Алуа Бариденова, руководитель Габдельхан Ахунжанов, вокальный жанр, город Семей. София Абузярова, руководитель Габдулхан Ахунжанов, вокальный жанр, город Семей, Татарская школа искусств. Дипломом лауреата награждается Галия Нургалиева, Марат Сиражитдинов, вокальный жанр, дуэт. Таким же дипломом награждается Регина Емельянова, руководитель Нурия Сайфульмулюкова, вокальный жанр. Лауреат диплома Буляк-Буляклана Екатерина Емельянова, читачица Нурия Сайфульмулюкова, вокал жанра. Biz шулай бик зур рәхмәтебезне аларның җитәкчеләренә Нурия Лиянуровнага рәхмәт хатын тапшырабыз. Нурия Лиянуровна, сез бирдә булсагыз, рәхим итеп алыгыз рәхмәт хатын. Таким же дипломом лауреата награждается ансамбль «Курчаклар», Татарская школа искусств города Семей, руководитель Габдулхан Ахунжанов, вокальный жанр. Дипломом лауреата награждается вокальный ансамбль Айша Биби, руководитель Айман Бакспасаева, вокальный жанр, город Семей. Мы также награждаем благодарственным письмом руководителя Бакпасарова Айман Ибраевну. К сожалению, не пришли сегодня. Таким же дипломом лауреата мы награждаем Айшу Кадылбек, читакчысы и Выстуи Горовая, вокальный жанр. Светлана Хмельницкая и Виктория Хмельницкая, руководители Мансур Сатаров, вокальный жанр. Мы также благодарим Мансура Нургалиевича за участие в нашем фестивале и за подготовку участников. Диплом лауреата награждается Рида Борзенкова, руководитель Асель Гергарина, город Астана, вокальный жанр. Алсу Аминова, руководитель Динара Сабирова, город Новосибирск, вокальный жанр. Ляля Мусабаева, вокальный жанр. Гузаль Сулейманова, читачица Ляля Усабаева, вокал жанра.
жанр. Райсум Абдулов, вокальный жанр. Таким же дипломом лауреата награждается Эниса Фарзалиева, вокальный жанр. Мы также награждаем дипломом лауреата Тамару Хамидуллину, руководитель Асель Ергалина, вокальный жанр. И также руководителя Ергазиной Асель Максудовой мы вручаем благодарственное письмо. Благодарим всех лауреатов за участие. Просим вернуться на свои места. Мы продолжаем нашу концертную программу. Гыйлем тапмый мактанма. Отрывок из стихотворения Абая Кунанбаева исполняет Хамидуллина Тамара Талгатовна, солистка народного ансамбля «Дуслы», город Астана. Гыйлем тапмай, мақтанма, орын тапмай, шатланма, ышынма, қанатланма. Барға юққа сүйініп, биш нәрсәні ашық біл, биш нәрсәден қашып йөр. Кіші бұлам дейсәгіз, рахат ғұмыр итуын, бар хәстәрін күрсәгіз. Алдау, ғайбәт, мақтану, ирину, юққа мал салу. Биш дошманын білсәгіз, тырышлық, хезмәт, тирән ан, шафқат, қанағат һәр заман. Биш асылыш білсәгіз, нашарлық күрсән, нәфрәтле, аннан күңіл тыйсағыз. Яқшылық күрсән, ғибрәтле, аны үлгә қылсағыз. Ғалим түгіл мин дигән, балалықны қойсағыз. Тырыш шуңар ұқшарға, бір ғалимны күрсәгіз. Андай болу қайда, дип әйтмә, ғилем сөйсәгіз. Сезгә ғилем кім берір, янмас бұрын сүнсәгіз. Мал да өзі, дүния да өзі, ғилемгә тап берсәгіз. Ақыл білән өлшәгіз, бір ішкә тап келсәгіз. Ақсақал әйтті, бай әйтті, кім болса болсын шул әйтті. Ақыл білән жінсәгіз. Зәңгәр туман. Башқара Хмельницкая Светлана Валерьевна. Россия Федерациясы Кемерово шәһәре. Жетәкчесе Мансур Саттаров.
ыңғайлары юққа кетсін боршуларым юққа шықсын боршуларым боршуларым Кемерово шәһәре җитәкчесе Мансур Саттаров. Татар халык җыры Гөл Җамал, башкара Сиражетдинов Марат Дәүләт улы. Павлодар шәһәре, каршы алыгыз. Önce